Елаур авылы урманга терәлеп тора, һәм менә шушы гүзәллек эченә яшеренгән умарталыкка Наталья көн саен диярлек килеп китә. Юк, ул биредә булышып кына йөрми, ул үзе умартачы. Мне очень нравится, это успокаивает. Прихожу, отдыхаю душой здесь. Миңа бу эш бик ошый, рәхәтләнеп ял итәм урман эчендә, күңел тынычлана. Җәй көне бәйрәмнәрдә гаиләбез белән бирегә җыелабыз, чәй кайнатабыз, учакта тәмле аш пешерәбез. Умартачы һөнәре серләренә Натальяны кайнатасы Сергей Логинов төшендерә. Хәер, Наталья үзе дә балны яратучылар гаиләсендә үсә. Әти-әнисе бүген дә умарта кортларын карый. Авыл китапханәчесе эшеннән бушаган арада Натальяны гел яраткан бөҗәкләре янында очратырга була. Сначала работали со свекром. Все уж Иң элек без кайнатам белән бергә эшләдек. Ул миңа барысын да өйрәтте. Үз әтием дә киңәшләрен биреп тора. Пчелами занимался. Бал тәмле һәм шифалы продукт, әмма Логиновлар гаиләсе өчен ул һәвәскәрләрчә мавыгу гына түгел, өстәмә табыш та. Узган ел 40 литрлы алты флягага сыярлык бал аертканнар. Помощь значительная получается. Ну, разные года. Бал, гаиләбезгә матди ярдәм, әлбәттә. Елына карап төрлечә чыга. Күршеләр, башка шәһәрләрдән килеп сатып алалар, шалтыратып, тәмле булды дип балыбызны мактыйлар. Июнь аенда төрле чәчәкләрдән, дару үләннәреннән җыелган бал иң шифалы санала. Иртәрәк яки соңрак җыелган балларны азык кыйммәте ягыннан аның белән чагыштырып булмый. Моннан тыш июнь ае ана кортларны яңарту өчен дә бер дигән вакыт. Наталья кебек тәҗрибәле умартачылар моны аңлап эш итә.